Hazırladı iken. Özünden sorayım. Gülden Hanım sağ hoş geldiniz. Hayırlı erteler. Köz timezin her vakit naşla gül balkıp tura. Köz timezin. Sırrı neyteli Gülden Hanım? Men mi? Mine şul her vakit balkıp durun. Nersegine bulmasın, nindigine aşıraqlar bulmasın. Siz her vakit işten nerse bulgan biz eyti almıyoruz. Hansıdırız. Tek mine siz taştan her vakit balkıp turasız. No, mınday jigitler yanına kelgende endi. Көңілсіз келерге ярамай. Ярар, болды. Sıralarını leysen sengene bir uyalttılar mı? Телевидениеға шақырғаштан тамашашылар қарай бит безне. Біз бит инде аларга позитив эмоциялар береге тиеш. Шуңа күрә һәр вакыт гомумән аның өчен генә дә түгел, үземне шулайрак хис итәргә тырышам. Кай вакыт теге төрле уйлар килә инде. Теге эш пышкан вакытларда була. Мин аларны куарга тырышам. Шуңа күрә үземдә инде күңеллерәк уйлап, үзем менә тормышка ничектер күңелемдә шатлык булсын дип тырышам. Һәм инде сәхнәдән инде шул шатлыкны без тамашачыларга берергә тырышабыз. Киргә тырышасыз. Менә ничек үткәрәсез? Менә күзләр яңа сезон ачылу вакыты, иҗат вакыты сезнең ничегрәк? Көз быел караңгырак, әлбәттә. Минем күңелемә авыррак була торган көз. Мин гомумән җәй көне дә вакытлы көннәрне, яны күп кеше шулайдыр инде яратмый, кояш яратабыз бит. Аны шулай булса да, минем шундый хәзер үземә шулай ук керттем инде эшемә. Әгәр мин иртән уянганда, бер җиремдә авыртмышы уянам икән, димәк инде бу бик яхшы, бик бәхетле дип санарга тиеш мин үземне. Шуңа күрә яңгыр явамы, кар явамы, кояшмы, ансы бик мөһим түгел кебек. Димәк, шын мәгънәсендә шөкер булганы дип яшәргә өйрәнгәнсез. Минем бит андый җырымда бар әле, шөкер ит булганына дигән. Шуңа күрә менә шулай тырышам. Димәк, юктан гына тумаган әлеге җыр. Менә 26 октябрь җырлар турында сөйләшә башлаганбыз икән, тамашачыларны Болгар радиосы оештырган Сәйдәш мәдәният үзәгендә узачак яңа хитлар дип аталган концерттан инде җыр белән сөендерәчәксез. Миндәге концертта алып баручылар кебек сөйләшеп карарга булдым әле. Каршы алыгы сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты, һәр вакыт балкып торучы Гөлдания Хайруллина дип алып баралар. Яңа хиты белән. Мине сәхнәгә чыгарганда гел яшь, гел нимә әйтәм, башка төрле тема юкмы сезгә? Мине теге тамашачыларга тәкъдим итәргә. Әйе, рәхмәт әйтәсем килә Болгар радиосына. Шушы концертка чакырган өчен ул бит инде тамашачы белән андый зур концертта, шундый күп җырчылар белән чыгыш ясау шулай ук дәрәҗә бит инде. Соңгараларда бигрәк тә. Әйе, шуңа күрә әзерләдем мин. Өр-яңа җыр бу. Айдар Тимербаев язган җыр, Рәшит Ихсанов шигыренә. Менә шушы сез әйткән. Нишләптер бик серле елмаясыз әле. Шушы сез әйткән темага турыда килә инде. Әллә нишләп соңгы вакытта җырларны әйтәм, гел гомер турында, картаясы килмәү турында. Менә тагын бер җыр шундый килеп чыкты. Һаман да яшь күңелем дигән. Менә шундый Айдарның өр-яңа җырын тәкъдим итәсем килә. Мин аның концертында җырладым. Инде бу җырны бер тапкыр гына әле. Менә тамашачыларга тәкъдим итәсем килә. Аларның да күңелләре яшь булсын, картаймасыннар. Менә ул иң мөһиме, күңел картаймаса, авырмаса, кайгы-хәсрәт булмаса, кеше барыбер ул яшәрәк күренә дип әйтәсем килә. Шуңа күрә менә шуны теләп шул яңа җырны башкарам, менә ничек кабул итәрләр. Нәкъ җырдагы кебек инде, нык тегелгән ияр тузмый ул, картаймасаң яшьлек узмый ул дип җырлаганнар бит. Менә яңа җыр дидең дә, яңа җыр дидең Гөлдәния ханым. Нинди җыр икән һаман әйтмисең? Һаман да яшь күңелем дидем бит. Һаман да яшь. Әйе, һаман да яшь күңелем дип аталган. Гөлдәния апа, ул хит булачакмы? Ничек уйлыйсыз? Яңа беренче тапкыр гына башкарасыз бит. Тамашачы яратырмы? Сер түгел, 3нче дистәдән артык сәхнә тоткан артист буларак, җырчы буларак. Ансыз санамый инде. Бу мин әйтмәдем, моны мин әйтмәдем. Әле мин ул яшьтән яшьрәк хис итәм үземне. Субханалла. Ну, асын бит әйтеп булмый менә тамашачылар ничек кабул итәр. Аннан соң кай вакыт, ой, шәп җыр дип аласың. Ул
Атмый инде халыкка кай вакыт ялып кына җырлыйсың кайбер җырны аңасы атып китә шуңа күрә тамашачылар менә күрәбез инде 26 октябрь көнне Сәйдәш мәдәният йортында менә Шабылга радиосының хитлар җырында концертында Тикшерәчәксез алып. Тикшерәчәкбез инде. Демәк, сезнеңчә, җыр әле тамашачыга барып җиткәнче, аның хит булачакмы, юкмы икән төгәл әйтеп булмый. Булмый дип уйлыйм мин. Чөнки аны бит әле күп тапкыр ишетергә кирәк. Кайбер җырны бер ишеткәч тә теге җырлап йөри башлыйсың, гел башта кайный ул. Шундык сиңа. Аны тамашачыга нәрсә кирәклеген аңлап буламы хәзерге вакытта тамашачы ни кирәк? Үз халәтегезгә карап җыр сөйлисезме? Бик аңлап бетереп булмый шул. Минме? Мин үз халәтемә дип, менә миңа әлбәттә шигыры, көйе, җырлаучысы, көй язучысы бөтенесе бергә менә шулай туры килсә, ул җыр хит булып китәргә мөмкин. Кем ничек сайлый? Әлбәттә сүзе дә бик мөһим. Мин иң беренче эшләптер көенә карыйм җырның. Көен, аннан соң сүзләренә. Күп кеше башта сүзенә карый, аннан көенә. Көй ошамаса, сүзе генә әйбәт дип, мин җырны шулай ук ала алмыйм. Аңлашылды, әйбәт. Менә Болгар радиосында 26 җырланачак җырның башта көе җәлеп иттеме сезне? Яки сүземе? Ну, көен җибәрде бит инде. Әлбәттә, башта көен карыйм. Көй ошамаса, шигырь әйбәт дип генә җырны ала алмыйм мин. Әгәр көе ямсыз булып, көе матур булып, шигырь начар булса да бик аласы килми. Шуңа күрә әле көйнең шигырен алыштырырга була. Гөлдәния апа, сез бик озак еллар сәхнәдә, менә сәхнәдә булганда кызыклы вакыйгалар. Санама диде. Мин шуңа күрә бик күп кенә дип әйттем. Кызыклы моментлар булгандыр, кызыклы хәлләр булгандыр. Бик күп булгандыр әле. Шулар турында да уртаклашыгыз әле. Шуларның менә иң менә күңелдә уйлап калган сөйләп китәл Гөлдәния ханым. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны ишетәсегез килсә, ТНВ телеканалының социаль челтәрләрен игътибар белән күзәтегез, карагыз. Без хәзер Гөлдәния ханым белән саубуллашып, Татарстан атказынган артистының инде Шөкрит булганына дигән җырына тукталып, аңа сау булыгыз дип әйтербез. 26 октябрьдә күрешкәнче хәтлек. Алла бирсә. Хәерле мин көннәр сезгә. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Чакырып калабыз концертка. Рәхмәт.